Hürmetli Башкортстандан келген біздің якташларыбыз координаторны яратып, һәм дә Рамил Шурагулның иҗатына мәхәббәт белән келген, хөрмәт белән келген безнең якташлар, дуслар. Менә бүген без 16-18 август көннәрендә нашы безнең яраткан шагыйребез, күп җырлар авторы Рамил абый Шурагулга багышланган Казанга сәяхәтебезнең 2нче көнен башлап җибәрдек. Һәм дә бүген инде менә елда үтә торган традицион Бөтен дөнья татарлар конгрессында очрашуыбызны ачык дип игълан итәбез. Һәм дә сүзне инде җәмәгать эшлеклесе бик күп ничек әйтим, бик күп безнең татар милләтенә зур вклад ясаган безнең якташыбыз, Бишбүләк районыннан чыккан кеше һәм хәзер Казанда яшәүче Римзил абый Вәлиевка сүзне бирәсе килә. Biz sizni selamlaymiz. Butun Dünya Tatar Kongresi binasında. Sizin bu turist olup hem medeni şarap katnaşıcı olarak bunda kelüğünüz bizge her vakitte da uşlayıp kızık. Bizim için uramda onda Kreml tutup birgen, Kazanda işilip birgen mыңнарча turist değil. Siz birinciden Tatar dünyasından gelgen turistler, ikinciden Başkistan kişileri. Şuna göre birinci tapkır değil, Başkistan'a gelgen kişiler adette bu sizin aksiya katnaşıcılar medeni kızlarla hem bu her vakit burada kongreste kabul etkenler Rinat Zenovich'nin içinde başka şeyler da uzide gile hem telesek gibi değil hem telesek gibi değil gelgen kişilerge şöyle küstemesiler de hazırlav ya ki Başkistan'a kongreste asobi münasebet indi buna biraz bir yardım buna başlattırabız. Şuna göre şimdi birinciden bugünkü bizden uçraşuda Mıgayın, Ramil'nin tuğan günü Şabil Gasin'de ol sizin seyahatte şuna biraz bağışlanmaz. Biraz o temana baştan eğitir biz eybit. Hem mene 50 yaşlar forumu buldu. Şunda bizden projekt degen sizne nige öğrenip gittik yaşlar koturttu. Etno turizm, Kazan'a gelişip, Tatar turizmi, medeni turizm, kültürlü turizm turunda kabinin özünden de sizden de tanısak, hem biz ana özümüzden videoga yazdırıp alsak, bir yaxşıgına forum bulacak. Ne şuna göre şu biz öyle tanışıp gitmedik. Bir hayır sözünü verem. Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti Reisi, Tatarstan Devlet Soveti Rinat Zinovurlu Zakirov'a belki başta her kaysı özünü tanıştırıp çıkarır bizden niye aldığında şöyle çileşkenik. Mümkün bulamaz. Eylegiz. Biz sizin turda eski alganda da bizden videoga bulgaç şırayğızı iste kaldırırız. Benim kırıyda Ramil Şıragulov. Sen qaysı yaptın? Qaysı rayondan? Men Кырмышка районунан бардым. Теге бик знаменитый сгущенка белән шекер чыга безнең мин туган авылда. Привильскийда. Мен әйтәм шулай итеп мишит иткәч инде шулай яшагач начар шагыйрь булып биреп булмый. Менә мин карап торам синнән да тормышның үтеп инде бу дөньяда яшәүнең мәгънәсен аңлаган кешеләр килгән биредә. Адәм баласы гомер буена мен шул яшәүнең мәгънәсен эзли. Dünyаны tanып белергә иренә. Bir вакытта да анардан туктамый. Менә шул яшькә без ниһаять дуслыкның да нәрсә икәнен, туганлыкның да нәрсә икәнен белә башлыйбыз. Ул чыннан да менә биредә нинди бәйләнешләр безгә татар башкорт дип әйтергә тотыналар. Мизеләдә башкортлар яшәй. Анда Илештә башка татарлар гына, анда башкортлар юк дип. Кемнең кайда яшәгәне мөһим түгел, без икебез бер халык. Менә шушы безгә менә Бөтен Дөнья Татар Конгрессының дип әйтик, уңышы дип әйтик без аны. Без инде 2007 елда сез ул вакытта ниндирәк сәясәт базарын хәтерләйдегез. Мин болай дип әйтәм, бер тапкыр бардым да Үземә бурыч куйдым, конгрессның роле шул була тиеш. Башта Шәйми белән очраштым, аннары барып Муртаза Рәхимов белән очраштым, икесенә шул сүзләрне әйттем. Әгәр дә сез үзара дуслашмыйсыз икән, ике халык юлда очрашканда берсенең берсенә йодрык уйнатып астына тартырга может, шуңа җиттек. Бу мөмкин әйбер түгел, кирәк әйбер түгел.
Biz bir халык очрашканда да, юлда очрашканда да, бүтән җирдә дә bir kimde de kirege bir түгел, кайсы авылда кем яшәгән. Мин Зәләдә яшим, Актанышта яшим, Тегендә яшим. Без әгәр дә үзара тартлашабыз икән, безнең юлыбыз бер генә икебез дә, без урыслашып бетәчәкбез. Шуның маска кирәк. Ничек дип язды әле? Менә Башкортстанда Урыстыва вот böyle. Бәлә дип язды бит. Әнді Вайсының атақлы сүздері, ол менә шу шәйбірні біз ұнытырға тиіс түгел. Рухи байлықтар бір екен, тамырларға аны кімге керек выявляйты. Тегінде кімдеке болғанда, мында бүгін кімдеке. Бүгін кім пайда яшай, тегінде яшагенлер бұлай. Анардан бір кімде халықтың рухи байлығы артмайда, кемейді. Ол ничек болған шулай бара. Барыбыз исемде шушы халқыбызның матур мәғәнәле улларына рәхмәт етейік. Башқалар болса бәлки енді мен 30 жылда келгенде мен Ақсубайдамын, Эмираттамын деп келместер еді. Рахмат сізге. Өзіңізге Ринат Зинович, рахмат мәғәнәгіз үшін білдім. Екіншіден міне мұнда қарап отырам, әлі қиғылар бар, жүргенлер бар. Міне шушы Татар конгрессінің ол шундай теге всемирный организация бүтін небес хақында да ойлай, бүтін небесінің хақында да ярдәм итәргә аның вакыты бар. Менә Зерганга барып без Татар конгрессы исеменнән дәртләргә токтаташ куйган идек. Аны менә Татар конгрессы финансировать иткән иде. Бу бер 4-5 ел элек. Шуннан кыйгалар дигәннән анда Вали хәзрәт бар, Имам Хатип районыннан. Аңа без конгрессның медалын итеп тапшырдык. Татар халкы өчен эшләгән матур эшләре дигән аларның медалы бар. Ринат Зинович инде миңа сәгать кенә әйтте, шул медальны да биргән. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә әле милләт хакында Bu эшләрен гел шулай дәвамлы булса да. Рәхмәт чыннан ниләр үзгәрешләр аларның менә матур диетенесенең хезмәтләрен без күреп торабыз. Чит илләргә барсак, Ринат Зиновичне беләсезме, сәлам әйтегез дип. Эмиратта мәйтәмез күрше булып яшәйбез. Күрше республикада әйтмәйбез. Күрше булып яшәйбез дип, күрше хакы дигән җырны җырлап куям да, унда анда икенче отношение инде. Аллага шөкер, рәхмәт. Һәм менә шунсын әйтәм, Камил Никәш рәхмәт мәгънәң өчен. Шулай моңдулыгың булган өчен, кешеләр шатландырып йөргәнең өчен. Һәм Алла берсә киләчәктә дә шулай булсын. Туган тел һәм хатын-кызлар турында әйтәм. Хатын-кызлар алар менә калфаклар турында әйтәләр. Туган йортның утын саклаучылар, балаларны үстерүче. Без дә үзебез дә иратлар хатын-кыздан барлыкка килгәнбез, каршы булганбыз дигән кебек. Һәм менә минем бер бик моңсу. Без әле шушы шигырьне сөйләр алдыннан әйтәм. Мин иң беренче чыгарган китабым бергәләп җырлыйсы җырлар бар дип атала иде. Бу инде менә башкорт татар халкы дуслыгы хакында. Бәлки дуслык хакында сөйләү ул ничектер баналь күренештәрдә. Чөнки без башкорт татар халкы сугышып яшәмәдек. Ул дуслык дип сөйләү ул катта бер кызыграк та кызганычрак та күренеш. Чөнки Худайның сынаулары да, кайгы хәсрәтләр дә халыкны санап тормай. Менә бер генә пример алайык. Безнең Бадын күле өстендә самолет шартлады, Татарстан авиакомпаниясында шартлады, ул халыкны карап тормай. Теге татулыкка ни җитә. Һәм беренче китабым дигәндә менә ята ул, кстати, менә беренче китабым Әнвәр Матнабаевның баш сүзе белән бергәләп җырлыйсы җырлар бар. Бер генә куплетын укыйм. Саксук язмышларын теләмим мин. Мин сезгә гомергә туганнар. Эй татар, эй башкорт туганым, сез бит бер анадан туганнар. Һич безне бер качан айырмас тауташлар, елгалар, урманнар. Кунакка йөрергә, гомергә ишелмәс күперләр, юллар бар. Бергәләп җыясы ризыклар, бергәләп җырлыйсы җырлар.